галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең иге-шиге булмаган сый-хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булып килгән, безгә шушы хак динебезне өйрәткән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны тақвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләгә тақва булыгыз, аның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһа хакка туқатih." Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ягъни Аллаһның әмерләрен тиешенчә үтәп, аның харамнарыннан тиешенчә тыелыгыз. "Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз. Узган хутбаларымда сезләргә тил гынахлары, кардәшләребезнең, кешеләрнең исемнәрен, йөзләрен, дәрәҗәләренә тия торган тил гынахларын тукталдык һәм шуны дәвам итәбез. Гайбәт сөйләү. Ике кешенең арасын бозу нияте белән сүз йөртү, намима. Һәм бүген бер-береңнән көлү, бер-береңне мыскыл итү җинаятына тукталырбыз. Азиз кардәшләрем, менә шушы ике ирен арасында булган кечкенә генә бер ит кисәге, сөяксез тел. Бик күп мөселманнар шушы кечкенә генә әгъзаның никадәр куркыныч һәм никадәр зур афат икәнен аңлап бетермибез. Һәм шушы тел сәбәпле кешегә бу дөньяда күпме хәсрәт килә. Кыямәттә, ахирәттә аңа күпме газап киләчәк. Менә шушы кечкенә генә тел өчен без моны уйлап та, аңлап та бетерә алмыйбыз. Кай вакыт кеше тыныч кына диванына утыра да менеп, минем бер кемгә зыян китергәнем юк, бер кемгә кул күтәргәнем юк, бер кемнең канын түккәнем юк, кеше әйберсенә тигәнем юк дип, үзен үзе фәрештәдәй күреп, үзен юатып, үзен мактап тынычландырып утыра. Ләкин шул ук вакытта ул аңламый, еш кына кешегә йодрыгың белән сугуга карый, телең белән катырак яра ясыйсың. Йодрык белән суккан ул тизрәк төзәлә кай вакыт. Телең белән кешене телгәләүгә карый. Хәзрәт булгач никах кына укымыйбыз. Еш кына безгә семейный разборкалар белән дә киләләр. Әлхәмдүлилләh, килсеннәр. Уйламыйча, ачуга бирелеп, талак кычкырганчы, ачуга бирелеп, гаиләне таркатканчы, остазга килү, гыйлем ясенә килү, имамга килү, ул хәерсез нәрсә түгел, ул хәерле нәрсә. Бәлки бер гаиләне саклап калсак та, ул безнең өчен зур җиңү булыр. Һәм шул вакытта еш кына хатын-кыз зарларын тыңлый башлагач, ул әйтә: "Менә ирем ди, миңа кул күтәрә ди. Менә ирем мине кыйный ди." Аны тыңлыйсың да, ире шунда, әлхәмдүлилләh. Иренә карыйсың да: "Син нәрсә? Аллаһтан курык. Шушы улы кулларыңны шушы кичкенә генә затка күтәрәсеңмени?" дип, аны битәрли башлыйсың. Чыннан да Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер кашанда хатын-кызга кул күтәрмәде. Һәм хатын-кызны кыйнау ул ирлек түгел.
Ләкин шул ук вакытта шушы оялып беткән кардаш тыңлап бетерә дә, аны сүккәнне әйтә. Хәзрәт, син беләсеңме соң ул миңа нәрсәләр әйтә ди. Хатын кызның йодрыгы кечкенә, ләкин теле озын. Һәм нәрсәләр әйтәсең син аңа дип аны сорыйсың, ул эндәшми. Ире әйтә башлаганнан соң хатының нәрсәләр әйткәнне, үземнең кыйнисы килә башлый аның хатының. Валлахи, хәтта бер мөслимә телефоннан шалтыратып ирен сүккәннән соң, ник сиңа кул күтәрәсең ул дигәч, үзе сөйләп бирде ник икәнне. Шуннан соң әйтәм, сеңлем, мин сезне белмим дә, но минем дә кыйнисым килә башлады сезне әйтәм. Тел. Хатын кызның йодрыгы юган, ул йодрык булса кыйнар иде ирен. Ләкин кайбер хатыннарның телләре җәмәгать. Ул ирләрен кыйнамый, суя. Суя. Ир абьюзер, ир тиран булып чыга. Ул кызның шундый кичкенә генә мискин булып утыра торган, аның теле чыкса аждаһа кебек. Аны беркем дә карамый. Шуңа күрә җәмәгать, мин ирне дә яклавым түгел, ләкин атта да тәртәдә дигәндәй, җәмәгать, әйтәсем килә шуны. Телнең авыртуы кай вакыт, авырттыруы, йодрыкныкына карыйда күбрәк булырга мөмкин. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, мин кем диде? Кемнең иң беренче нәрсәсен әйтте? Теленнән һәм кулыннан башкалар имин диде. Шуңа күрә диванда утырып, бер кемгә дә бармак белән дә тимичә дә, тел белән бик күп зулымлык кылырга да була икән. Һәм икенче бер хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Абу Хурайра радиллаһу анһу тапшыра, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кай вакыт кеше ди, шундый бер Аллаһ разый булган хәерле сүз әйтер ди. Ул нәрсә әйткәнен үзе дә аңлап бетермәскә мөмкин ди. Ләкин Аллаһ аның шул әйткән сүзе сәбәпле аны дәрәҗәләргә күтәрер ди. Ул бик зур сүз әйтте, машалла, Аллаһ аннан шундый разый булды, аның дәрәҗәсен күтәрер ди. Кай вакыт кеше ди, үзе дә абайламыйча, үзе дә уйлап бетермичә, Аллаһның ачуын китерә торган шундый сүз әйтер ди. Аллаһ аны шушы сүзе өчен җәһәннәмгә атыр ди. Сүз әйтте җәмәгать. Сукмады да, алмады да, үтермәде дә, кан да кыймады, сүз генә әйтте. Уйлап та бетермәде нинди зур сүз әйткәнен, ләкин шул сүзе сәбәпле Аллаһ аны җәһәннәмгә кертер. Шуңа күрә тел бәләсе, җәмәгать, ул бик зур афат. Телеңә хуҗа була алмау, ул бик зур афат, һәм менә шушы динебез харам кылган, зур гынахларга керткән шәригатыбыз, ул да булса зур җинаят. Нәрсә? Ул бер-береңне мыскыл итү. Бер-береңнән издивац итү. Бер-береңнән көлү. Менә бу исламда иң зур гынахлардан санала. Һәм Хуҗурат, Бүлмәләр сүрәсенең 11-нче аятында Раббыбыз әйтте: "Я айюхаллазина аману, эй иман китергән бәндәләр, мөэминнәр" диде. "Ла ясхар каумун мин каум." Бер халык икенче халыкны мыскыл итмәсен ди. Пусть один народ не посмеет издеваться, насмехаться над другим народом диде. "Ла ясхар каумун мин каум, ва ла нисаун мин ниса, аса ан якуну хайран минхум." Аллаһ Тәгалә әйтте, бер халык икенче халыктан көлмәсен, чөнки бәлки ул халыкты кемнән көләләр? Бу көлүче халыктан хәерлерәктер ди. "Ва ла нисаун мин ниса", һәм бер хатыннар икенче хатыннардан мыскыл итмәсеннәр ди, көлмәсеннәр, бәлки теге мыскыл ителгәннәре буларыннан хәерлерәк булып чыгыр ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә гадәттә кеше икенче берәүдән кашан көлә? Кашан ул үзен каядыр, нәрсәдәдер үзен башкалардан үстен күрә. Чыннан да
Аллаһы Тәгалә кешеләргә ниндидер өстенлекләр бирә. Без бөтенебез дә тигез түгел. Нигъмәтләрдә. Кайсыбыздыр арада көчлерәк. Безнең арабызда иң көчлесе булырга мөмкин. Гомер буе спорт белән заниматься итәргә мөмкин. Бер кемнән курыкмаска мөмкин. Аның йодрыклары калын булырга, ничә чакрым кирәк чабырга, бөтенесен эшләргә мөмкин. Ә кемдер арабызда иң зәгыйфе булырга мөмкин. Ләкин бу иң көчлегә сәбәп бирәме? Арабыздан иң зәгыйфеннән көлергә юк. Юк. Кемдер безнең арабыз, Аллаһы Тәгалә арабыздан кемгәдер иң күп акча биргән. Безнең арабызда да бар ул кемдер. Аның акчасы бөтенебезнекеннән күбрәк. Ә менә шушында безнең арабызда кемдер? Аның акчасы иң әзе. Бәлки аның әҗәтләре иң күптер. Ләкин арабыздан иң байы көләламы, мыскыл итәләме арабыздан иң фақир булган? Әлбәттә юк. Арабызда кемдер иң шибәр, иң матуры, ә кемдер бәлки булырга мөмкин, аның ниндидер гариплеге булырга мөмкин. Ул Аллаһ Тәгалә аңа шушы матурлыкны бирде дип, мыскыл итеп, кимсетеп карый аламы үзеннән күпкә, бәлки ямсызрак күренгән кешегә? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә бит ник иләнмисең дигәч бер сахабасына: "Я Расулалла, миннән хәерче кеше юк" диде. Бу шәһәрдә кем миңа кызым бирсен? Һәм минем йөземдә бит гариплек бар диде. Уродство бар диде. Нәрсә эшлимсең диде. Пәйгамбәрбез елмайды да: "Аллаһ каршында син бик матур" диде. Шуңа күрә, әгәр дә Аллаһ сиңа байлыкта, дәрәҗәдә, машинада, төс кыяфәттә, гыйлемдә, акылда өстенлек биргән икән, Аллаһ сиңа бер кемне дә кимсетергә хак бирмәде. Чөнки беренчедән синдәге өстенлек ул Аллаһтан бирелгән. Аллаһ бирмәсә синдә ул булмас иде. Һәм Аллаһ аны бүген бирсә, иртәгә алып та куярга мөмкин. Икенчедән, Аллаһ Субханаху ва Хак Тәгалә безгә өстенлекләрне бирде, башкалардан үстен булып кимсетергә түгел, аларга ярдәм итү өчен. Синдә гыйлем күбрәкме? Үзеңнән гыйлемсезрәкне тап та шуңа гыйлем бир. Акчаң күбрәкме? Үзеңнән акчасыз кешеләрне, әҗәтле кеше, мохтаҗларны тап та шуларга ярдәм ит. Бер-берегезгә хезмәт итү өчен мин сезгә бирдем дип әйтте. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, тәкәбберлекнең нигезе. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә диде? Йөрәгендә тузан бөртеге кадәр генә тәкәбберлеге булган кеше дә җәннәткә кермәс диде. Ягъни ул җәһәннәмгә керер диде. Һәм кемдер сорады: "Я Расулаллаһ, әгәр дә кеше матур итеп киенергә ярата икән, аның туфлие матур, күлмәге матур икән, бу тәкәбберлек буламы?" Юк диде. Матур итеп киенү, бәлки матур йортта яшәү, матур машинада йөрү ул тәкәбберлек түгел. Ә тәкәбберлек нәрсә дигәч ике әйберне әйтте. Беренчесе хаклыкны кабул итмәү. Менә сиңа килде аят, ә син аны кабул итмисең. Менә сиңа бирде гыйлем иясе, насихат, кардаш, брат, бу дөрес түгел, бу шаригатькә туры килми. Ә син 1000 гызыр таптың, 1000 кирелегеңне куштың да кабул итмәдең. Менә бу тәкәбберлек. Икенчесе нәрсә диде? Кешеләрне кимсетү диде. Кешеләрне синнән түбән, синнән аста дип күрү. Менә бу тәкәбберлек дип, тәкәбберлекнең нигезенә нәрсә кайтты? Кешеләрне кимсетеп карау, кешеләрне мыскыллап карау диде. Шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, кимчелекле кешеләр бар. Кемнеңдер кыяфәтендә кимчелеге бар. Кемнеңдер гариплеге бар. Кемнеңдер теле сакау, кемдер тотлыгып сөйләшә. Кемдер сөйләшә белми, андыйлар да бар. Сау сәламәт, ләкин җөмлә төзеп сөйләшә белмәскә мөмкин, ләкин ул җөмлә төзеп сөйләшә алмаса, каядыр ул синнән күпкә яхшырак эшләргә мөмкин. Шулай бит, кемгә тел, кемгә кул биргән, кемгә тагын нәрсә биргән, кемдер аксап йөри, кемдер артык ябык, аннан көлергә мөмкиннәр, кемдер артык симез, аннан көлергә мөмкиннәр. Абдулла ибн Мас'удмы агач башына менгереп җибәрә торган булганнар. Чөнки ул бик кичкенә булган һәм агач башына менгәч итәген җил ачкан. Һәм аягы күренгәч кемдер әйткән: "Кара-кара бармак кебек аягы" дигән.
Пәйғамбарыбыз нәрсә дигән? Аның бу аягын үлчәүгә салынгач кыямәттә дигән, ул Ухуд тауыннан авыррак булачак дигән. Хикмәт кыяфәтендә түгел ташка. Начинкасы кирәк. Аның йөрәгендәге иманы, аның йөрәгендә ул көлүчеләр каялар, беркем дә белмиләр аны. Ләкин алар да хәерле сахабалар. Алар бераз ялгыштылар, пәйгамбер төзәтте. Без аларны да яратабыз, ләкин кем ул Абдулла ибн Мас'уд? 1000 ел үтте. Biz аны хаман сөйлибез, минбәрләрдән мактыйбыз, зурлыйбыз. Аның аягын сөйлибез хаман. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дәрәҗәне аякның калынлыгына карап кына яки беләкләргә карап кына бирми. Һәм без Аллаһ Тәгаләнең аятындагы шушы гаса ан якуну хайран минхум дигән җирендән торга тиеш түгелбез. Әгәр дә без кемнедер кимсетеп, мыскыл итсәк, көлсәк, без белергә тиеш, бәлки ул бездән күпкә хәерлерәктер. Син каян беләсең? Аның киеме арзан булганга гына. Аның гыйлеме синекеннән әзрәк булганга гына. Бәлки төс кыяфәте синеке кебек презентабельный булмаганга гына ул синнән хәерсез дигән сүз түгел. Бәлки Аллаһ каршында ул синнән күпкә матуррактыр. Бәлки ул күпкә чибәррәктер. Аллаһ каршында бәлки ул күпкә синнән дәрәҗәлерәктер. Шуңа күрә җәмәгать кешенең тышкы кыяфәтенә, матур теленә, матур машинасына карап бәя бирү золымлык, ул гаделсезлек җәмәгать. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям bir кеше турында нәрсә әйтәсез диде. Ул инде шундый кеше инде гарәпләр арасында. Шуннан соң әйттеләр, бу кеше ди берәрсенең барып кызын сораса, наверное, бирерләр моңа ди. Завидный жених. Бирерләр моңа ди. Бу ди берәр мәҗлестә торып, кемнедер шафагать кылса, если за кого-то будет ходатайствовать, кого-то защищать, его защиту примут ди. Бу авторитет кеше ди, моны якласа, моның яклаучысы бар икән дип әйтәчәкләр ди. Бу ди берәр урында торып сүз әйтсәк, к нему обязательно прислушаются ди. Моның сүзен тыңлаячаклар. Бу кем? Бу дәрәҗәле кеше. Пәйгамбәрбез бер нәрсә дәшми. Шуннан соң ни дизер тагын бер кеше бара. Моның турында нәрсә әйтәсез ди? Менә моның турында. Шуннан соң берәү әйтә, я Расулалла, бу инде берәрсенең барып кызын сораса, моңа бирмәсләр инде ди. Бу юк инде бу, моның ни акчасы юк, ни дәрәҗәсе юк, бирмәсләр ди кызларын ди. Әгәр дә берәрсен торып якласа ди, моның шафагатын кабул итмәсләр ди. Әгәр дә берәр мәҗлестә торып сүз әйтә башласа, моны тыңламаслар ди. Юк, моны тыңламаслар ди. Ягъни дәрәҗәсе юк, сүзе үтми, кемнедер яклый дисә, моның яклаучысы юк икән дип кабул итмиләр. Бер яктан да безнең шаблоннарга куйсак, безнең хәзерге ценностьларга бу туры килми. Авторитеты юк, сүз үтми, һәм башка. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям буларның икесен дә куйды гаделлек мизанына. Һәм нәрсә диде? Гаделлек үлчәүенә. Менә бу ди бер үзе ди. Менә булар кебек җир тутырып йөрсәләр дә ди. Менә моның берсенең дәрәҗәсе буларның бөтенесеннән күбрәк ди. Менә моның эшләр сезне мактаган, сүз үтсә, моның сүзе үтә, кыз сорасам бирәләр моңа. Менә булар җир тутырык булсалар да хәзер ди. Менә моның дәрәҗәсе бер үзенеке, буларныкының бөтенесеннән зуррак ди. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ белә һәрберебезнең дәрәҗәсе. Аллаһ белә һәрберебезнең ихласлыгын. Аллаһ белә һәрберебезнең күңелен. Аллаһ тышкы кыяфәте безгә карамый. Тышкы кыяфәт ул безгә кирәк. Бер-беребезгә кирәк. Бер-беребезгә карагач матур булсын өчен. Шуңа күрә мөселман чистарына, паклана, чәчен тарый, бөтенесен эшли. Сөннәт шуңа чакыра. Ул бер-беребезгә. Аллаһ безгә дәрәҗәне бирә. Менә мондагы матурлык белән. Шуңа күрә кешенең тышкы кыяфәте белән, утырып йөргән машинасы белән кешегә бәя биреп ялгыша күрмәгез. Ялгыша күрмәгез, дәрәҗә аның белән генә бирелми. Һәм җәмәгать кайвакыт кешеләр көләләр икенче берәүнең тәнендәге кимчелекләреннән. Ягъни аның үзеннән тормый торган кимчелекләр. Мәсәлән, кемдер туды авыру. Ул үзе теләп авырганмы? Юк. Кемнеңдер борыны кәкре, кемнеңдер аягы кәкре, кемдер аксак. Юк, ул аксамас иде, булдыра алса. Кемдер аварияга эләккәндә гарип калган, йөри алмый.
Һәм бар шундый әхлаксыз кешеләр аларның шушы махлук яратылышларыннан көләләр. Менә бу иң зур гынахларга кайта. Ни өчен? Чөнки аның бу кимчелегеннән көлүче аңа бу кимчелекне бирүчедән көлә. Кемнән? Аллаһы Тәгаләдән. Кем аңа биргән ул аякны? Аллаһ биргән. Шуңа күрә ул гаепле түгел, син Аллаһтан көләсең. Һәм син Аллаһ белән эш итәчәксең, аның шул кимчелегеннән көлгәнең өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзегездә була торган әйбердән дә кешедән көлмәгез диде. Бер вакыт шундый хәл булды. Сахабалар җыелышып утырганда берсенең тахараты сынды. Була торган хәл. Тахараты бузылды. Шуннан берничә сахаба көлеп куйдылар. Пәйгамбәрбез хутбә вакытында шул хәлне искә алып нәрсә диде? Әллә үзегезнең тахараттыгыз бузылмыймы берегезнеке дә диде. Берегездә ул эшне эшләмиме әллә ди? Нигә көләсез сез ди аннан ди? Сезнеке дә була ул ди. Сездә дә андый хәл була ди. Шуңа күрә бөтен кешедә андый хәл булырга мөмкин. Бүген син аннан көләсең, иртәгә син шул хәлдә калырга мөмкинсең. Шуңа күрә җәмәгать кешенең кимчелегеннән көлү Аллаһы Тәгаләгә тел теш тидерүгә кайтырга мөмкин. Шундый бер зур галим булды. Абдул-Азиз әл-Кинани. Ул батырлыгын җыеп, иң авыр Әһле-Сунна вәл Җамаа галимнәре өчен иң зур сынаулы заманда, Мәъмун вакытында килде патшага. Чөнки Коръән махлук дип әйтәләр иде. Галимнәр Коръән махлук дип әйтмәсәләр, аларны төрмәләрдә чырттылар. Аларны үтерделәр, махлук дип әйтсеннәр өчен. Коръән юктан бар кылынган, Аллаһның мәңгелек сүзе түгел дип әйтсеннәр өчен. Һәм ул килде насихат бирергә шушы патшага. Патша кырында утыралар аның ярдәмчеләре. Менә шушы Коръән махлук дип әйттереп торучылар. Абдул-Азиз әл-Кинани килеп кергәч, белделәр аның галим, Әһле-Сунна галиме дәлилләрен китерү өчен килгәнне патшага. Һәм аның йөзендә гариплек бар, уродство было на его лице. Аның йөзе ямьсез иде. Һәм аның кырында утыручылар аны күрделәр дә көлеп җибәрделәр. Моның ди йөзе күрсәтеп тора инде дәлилен ди. Ягъни бу алып килгән дәлил ди, Коръән махлук түгел дип. Бу инде йөзендә күрсәтеп тора, моның дәлиле загыйф ди, йөзе кебек ямьсез моның дәлиле дип көлеп җибәрделәр. Шуннан Абдул-Азиз Кинани әйтә, мин аларның әдәпсезлекләрен күреп ди, минем химмәтем күтәрелде ди. Карале, шушы әхлаксызлар ди, әхлакның да нәрсә икәнен белмәгән кешеләр патшага дәлил китереп утыралар дип, химмәтем артты ди. Ул кимсенмәде. Аллаһ биргән йөз килде дә Аллаһның сүзен әйтте. Шуннан соң килеп утырды, әмир сораша башлады, син каян, син кем буласың? Шуннан соң утырганда әмирнең күзе ди түшәмгә төште ди. Түшәмдә нәрсәдер купкан иде ди. Шуннан соң әйтте ди, бу түшәмне ясаучыны Аллаһ ләгънәт кылсын дип әйтте ди. Шуннан соң мин ди башыма килде дә, моның белән кулланырга кирәк дип әйттем. Әй әмир дип әйттем ди. Нигә син түшәмне каргамыйсың? Нигә түшәмдә бит кимчелек дип әйттем ди. Шуннан соң түшәмдә түгел, түшәмне ясаучыда дип әйтте ди. Шуннан соң мин әйттем ди, нигә минем йөземнән көләсез ди. Бу йөзне бит миңа Аллаһ үзе бирде. Әгәр миннән сораса, мин Йосыф пәйгамбәрнең йөзен сораган булыр идем дип әйттем ди. Шуңа күрә җәмәгать кемнеңдер Аллаһ биргән кыяфәтеннән көлү, бу Аллаһы Тәгаләгә каршы чыгу була. Һәм менә шушы мыскыллау ул кешене рәнҗитү генә түгел, бу син Аллаһ аңа биргән шушы кимчелек бирүче Аллаһ белән әле синең аранда бик зур проблемалар булачагын күрсәтә. Шуңа күрә бу нәрсәдән бик сак булырга кирәк. Һәм бу мисалны инде китергән идем, ләкин бу мисалда күп гыйбрәт бар. Сөйкле пәйгамбәребезнең хатыны Гайша иң беренче ул тәрбияне кемнән алды? Әбу Бәкердән алды. Әбу Бәкер кем ул? Аны сөйләп тормыйм. Аннарысын ул кемнең тәрбиясенә күчте? Сөйкле пәйгамбәребез аны ничә яшеннән тәрбияләп үстерде. Ләкин ул
бик күркәм әхлаклы иде. Бик әдәпле иде ул. Ләкин көнчелеген тыя алмыйчы Пәйгамбәребезнең икенче бер хатыны Сафия турында күрсәтте. Ул инде кыска бит инде ул ди, кыска бит инде ул дип күрсәтте. Ләкин шуның сәбәпле дә карагыз күпме шелтә алды. Синең бу сүзеңне ди, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, әгәр дә диңгезгә салсак, бөтен диңгез суы бозылыр иде ди. Ягъни ул кешене Аллаһ биргән буе өчен нишләде? Кимсетте, мыскыл итте. Менә шуңа күрә шундый зур шелтә алды сөйкле Пәйгамбәребездән, аның әдәбе, аның әхлагы югары дәрәҗәдә булуына карамастан. Менә шуңа күрә җәмәгать, бүген без беләбез, күпме кешеләрнең үзара җыелулары, мәҗлесләре, сәгатьләр буе утырып, кемнедер шәйнәп, гайбәт, кемнедер күлеп, кемнедер мыскыл итеп, кимсетеп, сәгатьләр буе утыралар. Үзебезнең мөселманнар, мөслимәләр. Берсе сөйли, икенчесе шуңа көлә, кул чаба бит инде. Кул чабуның гынахасы, гынах диләр, мин күргәнем юк, менә кул чабу гынах икәнлеген. Ләкин кеше кемнедер мыскыл иткәндә, аңа көлеп утыру, ул бит инде кул чабу белән. Ул бит инде син аның белән бергә гынахасын җыясың. Ул әгәр дә бер мөселман икенче берәүне мыскыл итеп торганда, икенчесе көлмәсә кычкырып, ул аңа астагфирулла, кардаш, син нишлисең дип туктатсаны, ул алай көлмәс иде. Менә шуңа күрә җәмәгать, Алла сакласын, менә шушы бер-береңнең артында гайбәт сөйләүләр. Кеше арасында араларның араларын бозу өчен сүз йөртүләр. Бер-берсен мыскыл итү, бер-берсен кимсетүләр. Җәмәгать кыямәт көнендә менә шушы кешеләр үзләренең укыган намазларын, тоткан уразаларын, биргән зәкатларын, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям, намаз, ураза, зәкат диде. Бөтенесен төяп киләчәкләр Аллаһ каршына. Аллаһу акбар, машалла, безнең братлар, сестралар, уразаларын тотканнар, намазларын укыганнар, зәкатларын биргәннәр, гыйбадәтләрен кылганнар, менә аларга җәннәт килеп басырлар ди. Шуннан соң бер кешенең гайбәтен сөйләгәннәр, бер кешене сүккәннәр, бер кешене мыскыл иткәннәр, бер кешенең малына тикергәннәр, бер кешедән алганнар, берсеннән талаганнар. Берәм-берәм бөтенесе килеп, буларның намазларын алып китә, намазы бетә, уразасы бетә, зәкаты бетә, кемдер хаҗын алып китә. Аллаһу акбар. Ничә ел моның гыйбәтен сөйләгән иде, теге хаҗлы булды. Риза булып китте. Бөтен гафу итте аны, аның хаҗы калмады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Хәтта калыр шундый кешеләр ди, аларның изгелекләре калмас ди. Кешеләр һаман килерләр ди. Һаман киләләр. Әле бу да бетмәгән, монсы да бетмәгән. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә нишли? Тегеләрнең гынахларын алып моңа яза. Нәтиҗәдә төяп килгән иде. Җәннәткә барам дип, төяп тегеләрнең гынахларын кирип китте кая? Утка. Шуңа күрә Алла сакласын җәмәгать. Алла сакласын, менә шушы телебезне тыя алмау сәбәпле без күпме гынахка кирип, үзебезнең укыган намазларыбызны юкка чыгарабыз. Биргән садакаларыбызны юкка чыгарабыз. Раббим Аллаһ безләрне шушы тел афатларыннан сакласа иде. Бер-беребезне хөрмәт итеп, тышкы кыяфәте белән генә бәйле түгел. Аның матур сөйләве яки алган дипломы, утырып йөргән аты белән генә түгел, кардәш булган өчен, аның әдәбе өчен, аның тәрбиясе өчен, аның иманы өчен бер-беребезне зурлап, хөрмәтләп яшәргә Раббим насыйп итсә иде, иншааллах.